20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш, хәзер булачак темалар турында. Электрон машина ерту таныклыгының өстенлекләре. Инспектор остановили, показал, все хорошо, отпускает. Электрон таныклыкларның өстенлеге нидә һәм алар ничек эшләячәк? Тулырак Чулпан Касыймова. Махсус хәрби операциядагы егетләргә өстәмә ярдәм. Казанда эшләнгән җылылык радиаторларын җибәрделәр. Егетләргә булышабыз. Хәзер тагын бер партия теплогенераторларны җибәрәбез. Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Халыкның керемнәрен арттыру, ярлылыкны киметү. Показатель оценки эффективности деятельности должностных лиц является такой показатель, как уровень бедности. В 2021 году он у нас был 6,2%. Хезмәт мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгында бу елга нинди максатлар куялар һәм аңа ничек ирешергә? Гөлнас Сайфетдинова шул хакта. Аны татарның Мустайы, русларның Маяковский дип йөртәләр. Танышырга кергән баламы, улы кешене, якташ яки кунакмы, ул җирдә битараф кала алмый, чөнки бик күп мәгълүмат. Бүген балык бистәсе Балтач авылында халык шагыйре Рауль Файзуллинның музее ачылды. Тантанадан Алия Хайретдинова. Кайгылы хәбәр, 88 яшында Башкортстанның беренче президенты Муртаза Рахимов вафат. Ул республика белән 1990 елдан алып 20 ел дәвамында җитәкчелек итте. Татарстанда да еш булды. 1999 елда Муртаза Рахимов Минтимер Шәймиев белән бергә соңрак Бердәм Россия партиясе составына керәчәк Вся Россия хәрәкәтен җитәкли. 2005 елда ул Казанның 1000 еллыгын бәйрәм итәргә башкалага килә, яңа парк ачылышында агач утырта. 2006 елда кабат Башкортстан президенты итеп билгеләгәннән соң Минтимер Шәймиев инаугурация тантанасында катнаша. 2010 елда Муртаза Рахимов үз теләге белән вазифасыннан китте һәм Урал хәйрия фонды советын җитәкләде. Башкортстан хакимиятендә билгеләп үтүләренчә, Муртаза Рахимов бөтен гомерен республикага һәм ватанга хезмәт итүгә багышлаган башкорт халкының бөек улы. Башкортстанның беренче президентын соңгы юлга озату мәрәсиме иртәгә Башкортстан дәүләт концертлар залында узачак. Мәрхүмне Уфадагы мөселман зиратында җирләячәк. Мәрәсимдә Татарстан делегациясе дә катнашачак. Башкортстанның беренче президенты Муртаза Рахимов вафатына бәйле Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кайгы уртаклашты. Ради Хабиров исеменә ул телеграмма юллый. Зур шәхес, күренекле дәүләт эшлеклесе һәм абруйлы җитәкче арабыздан китте. Аның исеме белән башкорт халкы тарихының тулы бер дәвре бәйле. Катлаулы чорда ул республика язмышы өчен җаваплылыкны үз өстенә ала. Муртаза Рахимов сәяси, икътисади һәм иҗтимагый үзгәрешләрне тормышка ашыру өчен җәмгыятьне берләштерде, төбәкне таныту, күп милләтле Башкортстан җирендә тынычлык һәм дуслык саклауга үзеннән зур өлеш кертте. Аның тормыш тәҗрибәсе, көчле рухы соңгы көннәренә кадәр туган ягы һәм халкы мәнфәгатьләрен кайгыртуга юнәлтелгән иде. Тугандаш Башкортстан халкының югалту ачысын чын күңелдән уртаклашабыз. Хатына Луиза ханым һәм якыннарына да кайгы бүлешү сүзләрен җиткерсәгез иде. Мәрхүмнең авыр туфрагы җиңел булсын диелә телеграммада. Татарстан дәүләт киңәшчесе, республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев тә Башкортстан халкының кайгысын уртаклашты. Считаю уместным напомнить, что Татарстану и Башкортостану, благодаря силе духа и трудолюбию своего населения, удалось на протяжении века создать ведущие конкурентоспособные республики с развитой экономикой и наукой. В обеих республиках работали сильные руководители. Среди них в Башкортостане Зия Нуриев, Мидхат Шакиров, Равмир Хабибуллин, в Татарстане Зиннат Муратов, Фикрат Табиев, Рашид Мусин, Гумир Усманов. Трудились они с азартом, сказал бы, с белой завистью друг к другу. Главное, все получалось. Я должен сказать, что нам с Муртазой Губайдуловичем Рахимовым выпала огромная честь и ответственность стать первыми президентами наших сильных республик – Татарстана и Башкортостана в самые, пожалуй, сложные перестроечные годы. Как мы с этим справились, это оценят нынешние и будущие поколения жителей наших республик. С многоуважаемым Муртазой Губайдуловичем
нам пришлось пройти, можно сказать, рука об руку через судьбоносные 90-е годы. Я считаю, что повезло Республике Башкортостан, его многонациональному народу, башкирскому народу, что у руля в это смутное время оказался Муртаза Гвайдулович Рахимов. Человек с твердым характером, с огромным жизненным опытом. Опытом работы с людьми, знанием производства, знанием людей, знанием родной республики. Он был крепким хозяйственником. Как известно, до прихода в политику он 30 лет проработал на Уфимском нефтеперерабатывающем заводе. Начинал начальником установки, вырос до директора этого предприятия на долгие годы. Поэтому народ и доверил ему свою судьбу в самые сложные времена. Он был искренен, мог сказать прямо, не лукавил. Его надо было воспринимать таким, какой он есть. Это говорит о масштабности этого человека, о том, что заложено на генном уровне. 16 августа 1991 года мы впервые заключили государственный договор между нашими республиками. Мы закрепили многовековую дружбу между братскими народами. Мы придавали этому большое значение, и сам я поехал в Уфу подписывать этот договор. Потому что некоторые горячие головы в то время, беспокойное было время, начали сеять семена раздора, доходя и до территориальных претензий. Я благодарен Муртазе Гвайдуловичу за многолетнее плодотворное сотрудничество. Нас связывали не только деловые, но и дружеские, братские отношения, как и между нашими народами. Конечно, как руководитель таких больших республик, как Татарстан и Башкортостан, каждый из нас отстаивал интересы своей республики. Может быть, наши мнения не во всех вопросах и не всегда совпадали, но без поддержки друг друга отстаивать принципиальные позиции наших народов было бы практически невозможно. Мы, конечно, были единомышленниками, выбрав путь цивилизованного политического решения назревших проблем в жизни наших многонациональных республик. Безусловно, для всех нас уход из жизни Муртазы Губайдуловича – это огромная утрата. Хочу от всего сердца выразить свои глубочайшие соболезнования супруге Муртазы Губайдуловича Луизе Галимовне, всем родным и близким, всему братскому башкирскому народу. Қойғы ұртақлашу сүздерін Татарстанның Дәулет Советі рейсі Фәрит Мұхаммадшин да жеткірі. Иштимағи һәм саяси тұрмышның өзегінде болған, һичшиксіз абруй һәм кең җәмәгатьчелек хөрмәтен яулаған Муртаза Рахимов Башкортстанның беренче президенты иде. Республиканың социаль-икътисади үсешенә юнәлтелгән күп санлы фикер тәкъдимнәренең башында торган кеше ул, диле Ради Хабиров исеменә җибәрелгән қойғы ұртақлашу телеграммасында. Махсус хәрби операция зонасындағы Бірләшкән гаскәрләр төркеменең яңа командующий итеп Валерий Герасимов билгеләнгән, шундый карарга оборона министры Сергей Шойгу кул куя. Валерий Герасимов безнең якташ 1955 елның сентябрендә Казанда туган, башкаладагы Суворов хәрби училищесын һәм югары танк училищесында укый, шуннан соң Малиновский исемендәге бронетанк гаскәрләре хәрби академиясын һәм Россия кораллы көчләре генераль штабының хәрби академиясын тәмамлаган. Валерий Герасимов гаскәрләрне Төньяк Төркеме һәм Ерак Көнчыгыш хәрби округындагы батальоннар белән җитәкчелек иткән иде. 2012 елда ул президент указы белән Россия кораллы көчләре генераль штабы җитәкчесе итеп билгеләнгән. Былтыр сентябрьдә Валерий Герасимов Казанда ачылган яңа хәрби госпиталь ачылышында да катнашты. Казанда җитештерелгән җылылык генераторларын махсус хәрби операция зонасына җибәрделәр. Мобиль җайламаны киңәйтү кайда уйлап тапканнар. Бер мич ясау якынча 5000 сумга төшкән. Ул зур да түгел, тиздә җылына. Мондый генераторлар ясап җибәрү теләгән югары уку йортында белдергәннәр. Проектка Кыр холдинг компаниясе дә кушылган. Хәзер генераторларны күпләп җитештерергә уйлыйлар. Алга таба су җылыта торган җайламада ясарга ниятлиләр. Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин.
Менә шундый җайланманы аякларына бастырып куялар, торбаны беркетәләр һәм санаулы минутлар эчендә җылылык генераторы кулланышка әзер дигән сүз. Иңе 40, биеклеге 60 см, авырлыгы 30 кг тирәсе, 170 градуска кадәр кыза. Әлеге җылылык генераторының төзелеше бик гади, күргәнебезчә, нәкъ фатирларда тора торган кебек, шуен радиатор, аерма шунда гына ул су белән түгел, ә менә шы бензин лампасы ярдәмендә җылытыла. Бу аппарат инде күпләргә бик таныш, бигрәк тә техникада эшли торган кешеләргә. Менә шы насос ярдәмендә анда басым барлыкка китерәсең һәм шырпы белән ут төртәсең. Ялкын шушы радиаторның içine кирип китә һәм ул кыза башлый. Ә инде артык газлар менә шы торбадан һавага чыгып китә. Бер бак бензин 4 сәгать җылытырга җитә. Бу гади генә һәм бик файдалы мичне Каниту кайда эшләүче конструктор Александр Осипов уйлап тапкан. Генераторны ясау өчен зур чыгымнар да таләп ителми ди, ышанычлы да. Берсе якынча 5000 сумга чыга. Аның төтене булмау да төп шартларының берсе. Горение практически все заканчивается в камере сгорания. Ягулык шул радиатор эчендә янып бетә, ә турбадан төтен түгел, җылы һава гына чыга. Читтәгеләргә әллә каян күренеп, игътибарны җәлеп итеп тормый. Печка очень простая, удобна в эксплуатации, сборке. Мобильная печка, теплоемкость хорошая, нагревается. Так что отличная вещь. Огромное спасибо. Беренче партия мичләрне хәрбиләр сынап караганнар инде, уңай бәяләгәннәр. Аны ясаучыларга рәхмәт әйтеп, видео мөрәҗәгать тә җибәргәннәр. Эта партия была, в общем-то, сделана на средства. Бу җылылык генераторларын ясау өчен акчаны безнең кафедра хезмәткәрләре җыйды. Бу чарада хәтта бездә белем алучы физик мөмкинлеге чикле студентлар да катнашты. Матди яктан Керхолдинг җәмгыятендә ярдәм иткән иң башта гомуми көчләр белән 5 шундый җылылык генераторы ясаганнар. Киләчәктә айына 50 шундый мич җитештерергә планлаштыралар. Егетләргә булышабыз. Хәзер тагын бер партия теплогенераторларны җибәрәбез. Алардан бик зур рәхмәт алдык. Оларга шаган. Без анда килдек, 2 тапкырамда булдык. Теплое белье, аннан соң консервы, там күчтәнә, шәкшәк. Айдар Хәйруллин волонтерлык хәрәкәтендә актив катнаша. Казанда эшләнгән җылылык генераторларын егетләргә илтеп тапшырачакбыз ди. Без анда барабыз, күрсәтәбез ничек ул эшли. Бу пешләр. Кирәк булса, тактан алып келебез. Хәзер конструкторлар суны җылытып була торган генераторлар ясау турында да уйлана. Аның ярдәмендә мич өстендә чәй дә кайнатып булачак диләр. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Машина йөртү һәм теркәү таныклыклары телефонда, алар электрон форматка узган ел ахырында ук күчерелә башлады. 1 марттан ЮХИД хезмәткәрләренә QR код күрсәтүдә җитәчәк. Документларны үзең белән йөртмәсәң дә була диләр. Моның өчен дәүләт хезмәтләре порталында теркәлү үтеп, телефонга махсус кушымта урнаштыру зарур. Электрон документлар республикада кулланыла башлады инде. Татарстан пилот проектта катнаша. Мондый таныклыкның өстенлеге нидә һәм алар ничек эшләячәген Чулпан Касыймов белеште. ЮХИД хезмәткәрләре машина йөртүчеләрне туктатып тоныклыкларын тикшерә. Алар халыкның электрон форматны ничек үзләштерүен карый. Шулай туры килде ки, Эдуард Васильев бүген машина йөртү таныклыгын өендә онытып калдырган. Инспекторларга телефоннан аның электрон вариантын күрсәтте. Приложение вот в этом году, как вот сказали, то что электронно нужно. Мин телефонга кушымтаны электрон таныклык кулланырга ярый дигәч урнаштырган идем. Машинаны 2015 елдан бирле йөртәм. Менә бүген аның кирәге дә чыкты. Машина йөртү таныклыгын гына түгел, транспортны теркәү документында электрон форматка күчерергә була. Бу аларны өйдә онытып калдырган чиракта бик уңайлы ди машина йөртүчеләр. Инспектор остановили, показал, все хорошо, пускай. Много раз останавливали, много раз показывали? Останавливал 7 раз. 3 раз, получается, показывал через телефон. Машина йөртү һәм теркәү таныклыкларын электрон форматка күчерү өчен телефонга авто дәүләт хезмәтләре яисә госуслуги авто кушымтасын урнаштырырга кирәк. Теркәлү узганнан соң күрсәтмәләрне үтәү зарур. Әгәр таныклыклар шәхси кабинетка алдан ук урнаштырылган булса, мәгълүмат кушымтада автомат рәвештә барлыкка килә һәм QR код бирелә. ЮХИД хезмәткәрләренә шул QR кодны күрсәтергә кирәк тә инде. Документларны электрон форматта куллану буенча Татарстан пилот проектта катнаша. Республикада барлык ЮХИД хезмәткәрләре дә махсус кушымталы планшетлар белән тәэмин ителгән. Машина йөртү таныклыгызның электрон варианты булса да, үзегез белән кагаздан эшләнгән вариантын җыртырга куша ЮХИД хезмәткәрләре. Ә инде 1 марттан үзгәрешләр кертелгәч, әлеге пластик картларны үзең белән алмасаң да була.
С 1 марта, с момента вступления в законную силу новой редакции правил... Yol yeri қағиделерінде яңа өзгерішлер бар. Ол 1 марттан үз кішіне кірішек. Оның негізінде электрон машина ерту һәм тіркеу таныклыгын күрсәтүдә җитә. Алар законлы документ буларак кулланыла башлый. Әлеге проект ялган документлар кулланып булмау белән дә отышлы. Кушымтада QR-код барлыкка килгәнчә, мәгълүматлар Дәүләт автоинспекциясының федераль базасында тикшерү үтә. Шулпан Касымова, Гадел Мендубаев, Яңа Гасыр каналы. Пенсия патентлардан кірім һәм тұрак арендасы Татарстанлылар нинди акчага яши, ни өчен республиканың 3 миллион ярым халкында бер генә кірім чыганагы бар. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүгін Татарстан президенті Рустам Минниханов Алабуга махсус иктисади зонасында болды бирде, ол пилотсыз ұшу аппаратларын жетиштирүү белән таныша. Алабуга политех білім беру үзәге студентлары белән аралаша, соңра президент махсус иктисади зонаның күзәтчилек советы утырышында 2 проектны кабул итте. Беренчесе Альбатрос пилотсыз ұшу аппаратларын жетиштирүүгә кагыла. Әлеге җиһазларны урманнарда янгыннарны ачыклау, авыл хуҗалыгы, фән һәм күңел ачу өлкәләрендә кулланылып булачак. Киләчәктә елына 1000-гә якын берәмлек шундый техниканы кулланылышка ниятливәр. Утырышта Дельфин Алабуга дип аталган мотор көймәләре проекты да тәкъдим ителә. Безгә чит илдән елына уртача 80 меңнән артык көймә кертелә. Аларны үзебездә дә ясый алабыз бит. Мәсәлән, без мотор көймәләре җитештерергә ниятливез. Алар 2 һәм 4 тактта эшли ала торган булачак. Халыкның киремнәрен арттыру, ярлылыкны киметү, айрым тармакларда кадрлар җитмәү мәсьәләсен хәл итү. Булар хакында бүген республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы еллык коллегиясендә сөйләштеләр. Яңа икътисади вазгыять, санкцияләр шартларында эшсезләр санын арттырмау, халыкка социаль ярдәм күрсәтү юнәлешендә күп эш башкарыла. Республикада уртача хезмәт хакы 50 мең сумга җиткән. Татарстан ярлылык күрсәткече түбән булган 5 төбәк арасында моңа ирешү юллары һәм быелга булган максатлар хакында Гөлназ Сайфетдинова. Бу махсус киемнәрне безнең балалар текте. Әгерҗи социаль приютында узган җәйдән балалар һәм яшүсмерләрне һөнәргә өйрәтә башлаганнар. Материал сатып алып, сүлгеләр, урын җирләре тегәләр, шигәләр. 14 яшьтән алар үз мәшгуль булып китә алачак диләр. Мастерскойга җөргән балалар бу һөнәргә, тегү һөнәренә түгел өйрәнеп китәләр. Алар үзләренә бер һөнәр алып китәләр. Бу авыр тормыш хәлендә калучыларга ярдәм чараларының берсе. Гомумән эшсезләр санын арттырмау максатыннан узган ел 12 мең хезмәткәр, шул исәптән 4 мең эшсезне яңадан укытып, эш урыны белән тәэмин иткәннәр. Республикада мәшгульлек ил буенча күрсәткечләрдән югарырак. Эшсезләр саны 2%. 2022 елда хезмәт хакы 16% артып, 50,287 сум тәшкил итә. Хезмәт базарындагы киеренекле киметү буенча чараларны оператив рәвештә тормышка ашырырга Россия эш бердәм цифрлы платформасы мөмкинлек бирде. Бүген Кама агломерациясында кадрларга кытлык зур. Яршалла, Алабуга, Түбән Камада эшләргә 12 мең кеше кирәк. Молодежь, которая каждые 3 года вступает на рынок труда, это 4... Хезмәт базарына яшьләр килү хисабына бу мәсьәләне хәл итү мөмкин, әмма Алабугада түгел, анда халык кими. Башка төбәкләрдән эшчеләр җәлеп итү юлында карыйбыз. Шулай ук зур предприятиелар катнашында аренда торагы бирү сораулары да хәл ителә. Тулай торакларга ремонт ясала, һөнәри уку йортларында бюджет урыннары арттыру мөмкинлеге карала. Татарстанда федераль һәм республика ярдәм чаралары гамәлдә, алардан 1 миллион 290 мең кеше файдалана. Узган ел 16 миллиард сумлык ярдәм күрсәтелгән. Шуның һәр икенче сума балалы гаиләләргә түләүгә китә. Соңгы 10 елда күп балалар саны 70% артып, 42 мең булган. Әлеге күрсәткечнең динамикасына күп балалы гаиләләргә генә түгел, социаль куркыныч хәлдә булган гаиләләргә, ялгыз ата-аналарга, авылда яшәүче гаиләләргә дә социаль ярдәмнең монарчы күрелмәгән чаралары да йыгынты ясый. Татарстан соңгы 5 елда ярлылык дәрәҗәсе түбән булган төбәкләр арасында. Россия күләмендә ул 11% булса, бездә 6%, ягъни 240 мең кеше. Узган ел 7 меңнән артык социаль килешү төзелгән. 93% заключенных социальных контрактов направлено на обеспечение трудовой занятости граждан. Бу килешүләрнең 93% эш белән тәэмин итүне күздә тота. Мәкаләдәге кебек, я балык бирәсең, я кармак. Үз заманында бу алымга шикләнеп караганнар иде. Хәзер ул нәтиҗәлеген күрсәтте. Узган елның июленнән Россия хөкүмәте карары буенча социаль килешү нигезендә шәхси эшмәкәрлек алып баруга түләү күләме 350 мең, шәхси хуҗалык алып баручыларга 200 мең сумга җитте.
Социаль ярдәм чаралары күрсәтелеп, узган ел республикада 27 мең кеше үз керемнәрен яшәү минимумыннан арттыра алган. Социаль килешүләр төзү буенча Казан, Түбән Кама, Ярчалы үрнәк булып тора. Һәм Мөслим, Яңа Шишмә, Ширмешән районнарында бу эшкә салкын карыйлар. Әлеге җирлекләрдә ярлылык дәрәҗәсе республика күрсәткечләреннән 2 тапкырга артыграк. Тагын бер мөһим юнәлеш өлешчә мобилизация буенча алынучыларның гаиләләренә ярдәм. Ташламалар, эшкә урнаштыру, һөнәр үзләштерүдә булышлык, өлкән яшьтәге туганнарына социаль хезмәт күрсәтү бу эшкә быел да игътибар кимемәячәк. Глав муниципальных образований прошу обеспечить формирование. Район башлыклары хәрбиләр гаиләләренең социаль паспортын булдыруны оештырырга һәм аны күзәтеп торырга тиеш. Белем бирү, сәламәтлек саклау, социаль яклау, мәдәният, көндәлек мәсьәләләрне хәл итү эше контрольдә булсын. Шул исәптән йортларда янгын куркынычсызлыгын тәэмин итүдә. Ил буенча халыкның керемнәрен арттыру, ярлылыкны киметү бурычы тора. Торак коммуналь хезмәтләр өчен субсидия түләү мәсьәләсе актуаль кала. Гыйнвардан 17 яшькә кадәрге балалар өчен түләүләрнең дә бердәм системасы гамәлдә. Гүлназ Сайфетдинова, Владимир Ларионов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда Россияда ислам тарихы дигән китапны тәкъдим иттеләр. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгы чаралары кысаларында әзерләнгән. Бу китап беренче коллектив монография. Аны ислам тарихы өлкәсендә илнең әйдәп баручы белгечләре 2 ел дәвамында яза. Монда мөселман берләшмәләренең барлыкка килүе һәм эшчәнлеге чагыла, халыкларның ислам цивилизациясын үстерүгә керткән өлешенә анализ ясала. Китап Россия Ислам институтында рус, инглиз һәм гарәп телләрендә әзерләнгән. Русча варианты 1000 дәнә белән басылып чыккан инде, аларны китапхана, уку йортлары һәм мәдрәсәләргә тапшырачаклар, басманы электрон рәвештә дә укып булачак. 644 елда Дербенттан башлап бүгенгә кадәр менә зур танылган галимнәр язган ислам тарихына багышланган китаплар юк иде. Китапның татарча булуы мөһим, чөнки без Россиядә ислам тарихын, ислам цивилизациясе тарихын укытабыз, мәдрәсәләрдә укыталар. Бәлки аны менә шул фәнни популяр рәвештә без инде әзерләп чыгарыбыз дип уйлыйм. Бүген Балык Бистәсе районы Балтач авылында Татарстанның халык шагыйре Равил Файзуллин исемендәге музей ачылды. Бер ел элек президент хакимияте җитәкчесе Әзгат Сафаров әлеге идеяны хуплый. Барлык төзелеш эшләрен мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарып чыга. Бүген Татарстан президенты каршындагы комиссия рәисе Марат Әхмәтов авыл халкының шатлыгын уртаклашты. Ул билгеләп үткәнчә, мондый эш аеруча әһәмиятле, чөнки туган телне генә түгел, авылларны саклап калуда да зур адым. Музейлар, мәдәни үзәкләр ярдәмендә бөтен республиканың туристлык маршрутлары да арта. Тантаналы мизгелләрне Алия Хәйретдинова да күреп кайтты. Бүген Балташ мәктәбе җанланып китте. Кунаклар күп. Нәкъ 1 ел элек президент хакимияте җитәкчесе Әзгат Сафаров йөкләмәсе буенча биредә халык шагыйре Равил Файзуллинның музей салонын төзи башлыйлар. Каләм остасын гытларга дип аның туган авылына Марат Әхмәтов кайта. Biz bu məktəbdə durarıq sizin bilən. Məktəb Равил Файзуллинның исемен йөртә. Музей авыл мәктәбенең беренче катында урнашкан. Равил Файзуллин үзе шул мәктәпне тәмамлый, каләмен дә беренче тапкыр шул чорда чарлап карый. Шаңлы шуганда дип аталган тәүге шигырен 3нче сыйныфта язган. Музей гына түгел, салон иттереп ясату да Равил Файзуллин теләге ди архитекторлар. Буларның барысында Татарстан президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды тормышка ашыра. Раз авылны саклау, biraz мәктәпне ныгыту дип әйтимме, бу минем төп максатларның берсе иде. Иңне ул музей ничектер эшләсен иде, хезмәт итсен иде. Музейда Равил Файзуллинның шәхси әйберләре урын алган, китап хатлары, эш өстәле, язу машинасы, илһам чыганаклары бардамында. Мәктәп белән, туган тел белән, туган авыл белән бөек шәхеснең язмышын берләштерү. Шуңа күрә менә урыннарда ул авылмы, шәһәрме, аларның менә шушы истәлеген, алар исән вакытта ук аларны менә мәңгеләштереп, шулар үрнәгендә яшь буынга яки башкаларга тәрбия бирү бик матур үрнәк. Безнең республикада инде безнең мәдәният фонды республикада мондый эшләрне бик күп башкарабыз, без бик күп еллар дәвамында. Монда инде сез күрдегез, без Равил Файзуллинның иҗатына түгел, безнең Балык Бистәсеннән чыккан иҗат кешеләренең шәхесләребез турында күп мәгълүмат бар. Равил Файзуллинның музее, аның тормыш юлы, иҗаты 55 квадрат метр мәйданга сыган. Күп тә түгел сыман, әмма монда һәрбер детальгә аерым игътибар биргәннәр. Хәтта тәрәзәләрне каплап торган пәрдәләрдә дә аның шигырьләре язылган.
Айрым стенд Қозан утлары журналына бағышланған. Татарстанның абруйлы басмасында Рауль Файзуллин ширик ғасыр баш мөхәррир болып эшли. Кеңешәшеп бергә эшләп барабыз, Аллага шөкер. Һәм менә хәлдә булган чакта, күреп торган чакта аның музейны ачу бит, менә яшәр өчен бик зур хөрмәт күрсәтү үрнәк булып тора менә. Менә мин дә шундый булам дип, менә мине дә шулай хөрмәтләр дип язучы өчен ул бик зур өндәүшә. Рауль Файзуллин бер татар әдәбиятында гына түгел, гомумән киңрәк масштабта танылган шәхес, хөрмәт ителгән. Шул ук аны башкорт әдәбияты вәкилләре якын күрәләр, хөрмәт итәләр. Рауль Файзуллинны монда һәркем уникаль кеше дип атый. Аны татарның Мустайы, русларның Маяковский диләр. Ул үз заманында Татарстан язучылар берлегенең иң яшь әгъзасы була. Тукай премиясенә дә 33 яшендә үк лаек дип табылган. Аның шатлыгын бүген туганнары, дуслары, авылдашлары уртаклашты. Рауль белән гел гырланып яшәдек. Ул безнең теге маяк сыман biz аңар ничектер гел үрнәк алырга тырыштык шуннан. Ул үзенең заманындагы шагыйрьләр арасында шигърияткә килеп керде, шул хәтле ата килеп керде. Яшьлек аны әйтермен мин вундеркинд дип. Аның белән очрашып калу, аның фикерләрен ишетеп калу, теләкләрен, киңәшләрен ишетеп калу яшь булышым миңа калса бик зур эш гамәл. Рауль Файзуллин 40-тан артык китап авторы, аның шигырьләре күп кенә уку дәреслекләрендә урын. Аларны әле дә төрле телләргә тәрҗемә итәләр һәм яратып яттан башкаралар. Хәлемне сорамак теләсәң, син үзең мин булып кара. Иреннәр пышылдавына кешеләр карап кала. Үз-үзенә сөйләнә, исәр ахыры бишара. Балык Бистәсе районыннан Алия Хайретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге шулар иде, сәламәт булыгыз. Хөрмәтле дуслар, сез менә бүген яшәгән җирегездән килеп торып чыгып китеп, Төркия президенты Эрдоган белән очрашып, анарда бер ай буе кунак була алыр идегез микән? Ул булган. Мин, Раил Садриев, сезне 14-15, 16 гыйнвар кичендә Камал театрының кече сәхнәсендә минем башкаруда булган Дәрвиш моноспектаклен карарга чакырам. 12+, барыгызны да көтеп калам. Килегез. Автомобили с пробегом в новом автосалоне «Леон Авто». Отечественные и зарубежные бренды в одном месте. Полная проверка и диагностика каждого автомобиля. Выбери свой автомобиль в «Леон Авто». Телефон в Казани 214 14 14. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты «Мир» Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Exit. Только в январе с преимуществом до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ на Чуйкова 54Б. Подробности по телефону 207 2080. Exit. Born for more. Алар шуннан да шундый кишлеме? Манзара премиясында күрәбез инде. 14 гыйнвар. Манзара спорт һәм музыка премиясы. Шәп көрәшчеләр, танылган җырчылар бер мәйданда. Балалар өчен күңелле уеннар. Кыш бабайдан бүләк. Рәхим итегез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Һава торышында сизелерлек үзгәрешләр юк, җил генә үз юнәлешен һәм тизлеген үзгәртә. Файдалы мәгълүматтан соң һава торышы белән тулырак танышырбыз. Данил Мастер республика халкын яңа ел белән котлый һәм гыйнвар ахырына кадәр корпус җиһазы заказларына 20% ташлама бүләк итә. Тулырак мәгълүмат 267-166 телефоны буенча. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә Баулазна кайда болытлы уртача 15 градус салкын. Төньяк көнчыгыш районнарында Түбән Кама ярчылы Алабугада алмашынучан болытлы һава уртача 13 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы һава 13 градус салкын. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем көтелми, температура 12 градуска кадәр төшә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә термометр баганалары 12 градуска кадәр төшә. Чистай, Нурлат, Мамадышта болытлы һава температурасы
температура шулай ук 14 градуска кадәр төшә. Шимбә һава торышында җитди үзгәрешләр көтелми, болытлы һава сакланачак, явым-төшем ихтималы зур түгел. Горки Әмәт паркы һәм Горки метросы янындагы Новые Горки шәһәр паркы торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпич йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмат 2-677-677 телефоны буенча Грань төзелеш компаниясе. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Башкалабыз Казанда болытлы һава уртача 12 градус салкын, җил көньяктан атмосфера басымы төркемеш баганасының 770 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 78%. Җирнең магнит кыратыныш бүгенгә менә шулар иде. Студиядә Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз.